Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Turmuşda şunday işraklar buла, кайчан бездә берәр Аллаһның ниъмәтен берәр кеше күреп, мактый башлый. Карале, Мөхәммәд әфәнде, син шулай. Карале, асхабы, син бу мондый машина алдың, булай эшләдең, тегендә эшләдең. Карале, син булай эшлисең, синдә мондый хылкы, тегендәй хылкы дип, кеше уяла башлый. Ярый инде, нәрсә син сөйлисең, кирәкми инде. Яисә хәтта кайбер чакларда кеше маҗусилекнең юлын эзли башлый. Кайда такта шакырга дип эзли. Күз тимәсен дип. Ләкин бу тыелган, бу ярамый. Хакыйкый рәвештә әгәр дә без карасак, Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръан Кәримдә әйтә: "Аллаһу маликул мульк, ю'тил мулька ман таша ва танзиул мулька мимман таша, ва ту'иззу ман таша ва тузиллу ман таша." Аллаһ Субханаһу ва Тааля үзенә генә бөтен мөлкәт, аныкы гына. Безнең аякларыбыз, кулларыбыз, бөтен ниъмәт, нәрсә генә булмасын, ул Аллаһыныкы. Аллаһ Субханаһу ва Тааля кемгә тели, шул мөлкәтне бирә. Кемгә тели, кемнән тели, шунардан ала. Аллаһ Субханаһу ва Тааля кемне тели, күтәрә, кемне тели, түбәнсетә. Бу Аллаһ Субханаһу ва Тааляның кулында. Моны Аллаһ Тааля. Аның хакы, аның компетенциясы, безнеке түгел. Шуңа күрә монда әгәр дә бу мәгълүмат белән без яшәсәк, шуны аңлап яшәсәк. Ягъни нәрсә генә синдә булмасын, бу Аллаһыныкы дип яшәсәң, шул вакытта әгәр дә сине мактасалар, син беләсең кемгә моны җибәрергә. Бу мин түгел бит. Мөхәммәд әбай, яхшы машина алгансың. Тута, әнә бу бит минеке түгел. Моны миңа вакытлыча Аллаһ Субханаһу ва Тааля бирде. Кара, син нинди матур кием алдың. Бу минеке түгел, мине Аллаһ Субханаһу ва Тааля киендерә бит. Шуңа күрә Айша радиллаһу анха шундый матур сүзләр әйтәдер, "Кана хулукуху ал-Кур'ан." Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям турында сөйләгәндә, аның хылкысы ди Кур'ан иде. Ягъни Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям хылкысы, аның шул яхшы яклары, сөйләшүләре, хылкы дигән нәрсә, нрав дигән нәрсә, тәрҗемә итсәк русча теленә, әгәр дә бер кеше аңламаса, ул Кур'анга лаеклы иде. Иң зур дәрәҗә, иң яхшы хылкы, ул әлбәттә Кур'ан Кәримдә Аллаһ Тәгалә аны бәян итә. Ләкин безгә аңлата, ничек булырга тиеш, тормышта ничек аны кертергә, моны аңлата Аллаһ Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Кур'ан Кәримдә әйтә: "Иннака лa'ала хулукин азим." Хакыйкатьтә дә син иң бик яхшы хылкы синдә. Бу Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям турында сүз барганда. Шуңа күрә без монда беләбез, ничек җавап бирергә. Әгәр дә кеше бездә берәр матур як тапса, берәр кием алсак, мактый башласа, нинди як булмасын, әгәр дә мактый башласа кеше безне, без беләбез нәрсә әйтергә. Кардәшем, энем, апам, бу минеке түгел. Моны вакытлыча миңа бирде Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тааля безне моны да безгә аңлатканда, Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям аркылы, әгәр дә без әйтсәк, бу минеке түгел, бу Аллаһ Тәгалә бирде. Бу мине Аллаһ Тәгалә яралты. Кара, син матур күзләрең, моны миңа Аллаһ Тәгалә бирде. Моның белән без бер яктан ни өчен савап алабыз? Чөнки без моны Аллаһка җибәрәбез, чөнки бу Аллаһ биргән хакыйкатьтә. Бу хакыйкать, без дөресне сөйлибез, без ялганламыйбыз. Әгәр дә без әйтсәк, әйе, әлбәттә, бу бит мин. Нәрсә машина алгансың яхшы? Әйе, мин бит. Бу ялган. Бу син түгел. Сиңа аяклар, куллар бирде Аллаһ Тәгалә. Зиһен бирде Аллаһ Тәгалә. Бөтен ниъмәтне бирде Аллаһ Тәгалә. Син моны белән файдаланып, акыл белән файдаланып, машина алгансың, ләкин кем сәбәпче булды? Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Шуңа бу ялган була. Хакыйкать, моны сиңа Аллаһ Тәгалә бирде. Әгәр дә бер яктан эшләсәк, саваплы булабыз. Бу хакыйкатькә лаеклы булабыз. Икенче яктан, кардәшләрем, үзебездән күз тию булсынмы, сихерне ерак кылабыз. Чөнки күп очракларда кешегә күз тия ни өчен? Чөнки алар мин дип әйтә башлыйлар. Алар ялганлый башлыйлар. Мин, әйе, мин булдырдым, мин. А бу инде тәкәббүрлеккә якын була башлый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәр беребезгә дә, кардәшләрем, дөрес аңлап бөтен ниъмәтләрне, алар белән дөрес файдаланып, Аллаһ Тәгалә бирүен, безгә бирүен аңлап, шуның белән яшәргә Раббыбыз һәр беребезгә дә насыйп итсә иде. Субханака Аллаһумма бихамдик, ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.